Димәк, 1 ел элек, 26 июнь көнне, галәмне яктыртып, бу дөньяга нәни кояшчык, иске куладка бистәсендә яшәүче гүзәл бала, Саляева Самина Наил кызы туган. Бүген бу татлы алмага 1 яшь тула. Шушы беренче олы тантанасы белән ихластан аны әтисе Наил, әнисе Рита, апалары Эльвина һәм Айсылу, әбиләре Рәхимә Исхаковна, Гүзәл Айсовна, Гөлфия Расимовна, бабасы Рамил Расимович, апалары Гөлнара гаиләсе белән Ләйсән, Ләйлә кытлылар. Әлеге теләкләргә абыйлары һәм күрше апасы Фәридә Харисовна Сырыжетдинова да бик теләп кушылалар. Балалар туу йортында беренче тапкыр кулларыма 3нче татлы кызымны алгач, күземнән яшьләр тәгәрәде. Менә икән ул, мәхәббәттә туган татлы балаңны күкрәгеңә кысу бәхете дип уйлап куйдым мин ул чакта. Күзләренә карадым да Наилемне исемә төшердем. Андагы эшләүчеләр дә бу бит бәләкәй әтисе дип истәделәр. Дөрестән дә, ул бик нык әтисенә ошаган булып туды. Мин аны бәхетле булыр балакаем дип юрадым. Аның беренче елмаюы, күзләрен ачып миңа каравы, беренче авазы, барысы да нык хәтердә. Күкләрдән иңдерелгән бәхет дип шашып, яратып кычтылар әби-бабалары да аны. Хәзер инде балабызга 1 яшь. Ул үзе беренче адымнарын ясарга маташа. Ике якка авып булса да беренче киртәләрен җиңәргә өйрәнә. Беренче сүзләрен дә чыгара башлады. Татлы да икән әти-әни дигән сүзләрне ишетү. Раббым, бар теләүчеләргә аны ишетергә мөмкинлеген бир. Барысын да аңлатасы килә инде хәзер аның. Таң калырлык бик акыллы, шук, шаян кыз, күзләребез генә тимәсен, машалла. Балакайыбыз, карыйбыз да, бары елмайып, Раббыбыздан сиңа саулыклы, исәнлекле, матур, бәла-хазасыз, уңышларга тиренгән гомерләр генә сырыйбыз. Фәрештәләр канаты астында саклап йөртсен иде син, Раббым. Безнең бәхеткә, әби-бабаларың шатлыгына, туганнар, дусларның куанычына шундый ук матур, акыллы булып калып, тәүфыйклы бала булыбыз. Без сине алтыныбыз, бик нык яратабыз. Күз карасы, татлы алма, мәхәббәт җимешебез. 1 яшьлек туган көнеңә җыелыштык бүген без. Аңлаганда елмаясың, исемеңне ишеткәч, эндәшергә тырышасың кил диеп сине дәшкәч. И балакай, бәхетле бул, кайгы хәсрәтләр күрмә. Дошман дигән начар сүзең ни икәнен дә белмә. Барасы синең юлларың булсын иде бурмасыз, балачагың матур үссен, зинһар бәла хазасыз. Әти-әниең өчен син иң гүзәл чәчкә төсле, гомере буе шундый ук бул балакаем көчле. Әби-бабаларың өчен балдан татлы оныкта, үтсен гомер юлларың тик олы булган шатлыкта. 1 яшь кенә, бик аз әле, тиздән үсеп җитәрсең. Үсеп җитеп безне дә син буйга үтеп китәрсең. Әлегә ашыкма син, нәни генә булып кал. Бар мәхәббәтебезне син зинһар кызым татып кал. Саминочка, без дә синең бар якыннарыңа кушылып, тантанаң өчен шатланабыз да кытлыйбыз да. Әти-әниеңә исәнлек, сиңа күңелле балачак телибез. Әлеге җыр синең өчен. Çeşegimiz, tevge şimişimiz, bir kaderli iken balalar. Nekmine özümüz, ipkine süyebez, urtak bekhet motor dünyalar. Nekmine özümüz, ipkine süyebez, urtak bekhet motor dünyalar.
ketip alabız. Alday ketişin Görsetip yılmaya Söyüp duyalmaslık balabız. Alday ketişini Görsetip yılmaya Seyip duyalmaslık balabız. Sevgi adımların Ömür yıllarında Dik bəxtli bulsaydın balam. Abın nişatla bəxtini sakla. Ayrılma balam Xudaydan. Abın nişatla bəxtini sakla. Ayrılma balam Xudaydan. Onlar ınıqlar Üsüp bıyğa jide Tepi atlap, ondan soň yigirip, gümür üte de kite. Abın nişatla, bəxtini sakla. Ayrılma balam Xudaydan. Abın nişatla, bəxtini sakla. Ayrılma balam Xudaydan.